Тормыш юлы сикелтеле бигрәк. Такыр гына булса ни була? Көчле кеше генә үтә алган, сабырлар үтә алган юл сала. Юлларда күп төрле сынаулар бар, бер-бер артлы килә тезелеп. Ә син барсын шуның бөгелмичә, үтәргә тиешсең гел түзеп. Шул юлыңда күпме кеше очрый, яхшысы бар бит яманы. Һәр кайсысы сабак бирә сиңа, сакларга тиеш син җаныңны. Алга таба атлап горур гына, өнди барырга сине йөрәгең. Ә юлыңда абынмаска ялгыш, вөҗданың була һәр чак терәгең. Биеклекләр, түбәнлекләр юлда, тикшерәләр ихтыяр көчеңне. Кеше булып кала алырсыңмы? Каралтмассыңмы син күңелеңне? Сынау, сабаклар бик күп үтә, хәлең бетеп тәмам арыгач, юл шомара кебек турылана, абындырмый тәҗрибәң булгач. Аңлыйсың шунда, бу юл бит сиңа Ходай тарафыннан бирелгән. Фәкать синең өчен язылган юл, кадерен белсен диеп.